yürekli şeylerinin unutalmamın yemin duyamın irinlerinde kayın jilegi temin. Илсия, қара киттен кетіге. Ул бит кеше Руслан Кираметдинов белән кич утырып кайтты, шуннан оныткан ул аны. Кайдасың син, кайда сөйлим икән айга. Җырчы егет Руслан Кираметдиновны мин күптән беләм. Ул татар моңы 2010 халыкара яшь башкаручылар телевизион бәйгесенең беренче дәрәҗә лауреат иясе. Мин килгәндә ул мәш килеп репетиция ясый иде. $1 million. Руслан шаллы егете, һәр вакыт көләч йөзле, шат күңелле, ә иң мөһиме юмор хисенә бай ул. Карале, Руслан, бу сиңа килешәйме? Рәхмәт, Денис, менә үзеңне кадәр нәк шундый төс, без икәүбез ашаганбыз икән. Ничек соң хәлләрең булай? Аллага шөкер, Денис, изге яшьләрчә үзең ничексең? Рәхмәт, минеке дә әйбәт. Нинди яңалыкларың бар? Яңалыклар менә кыш айларында 10 февральдә безнең Sonunda en birinci özümüzün şəhərimizdə, Yarşalı şəhərimizdə konsertini qoyduzdum. Şimdi Allah'a şükür dolu zallar buldu. Bik de aşağıda халыкка. Соңгы тапкыр сине күргәндә, Руслан, син мәш килеп татар моңы бәйгесенә әзерләнеп йөридең, исеңдәме? Исемдә, Рениза, исемдә. Әле хәзердә күз алдымда тора, ничек мәшәкатьләнеп, кайгырып шул бәйгегә әзерләнеп йөрүләрен. Гомумән, Рениза татар моңы бәйгесе безнең татар халкына бик тә кирәк. Шулай сөйләшеп утырганда, көтмәгәндә яныбызга миңа таныш булмаган егет килеп керде. Bir gene minutka baksınla önüda kiler yanı. Ой, Физер Муртази, безнең үзе була килде. Физер Муртази? Сез минем колагыма тукмаш элесез бу егетләр. Юк инде, Рениза, бу минем иң якын дусларымның берсе, җаттар дусларымның берсе, Айдар Сафаргалин. Соңрак Руслан махсус безнең өчен концерт куйды. Bir yılda 3 yar bulmay, bir kişide yarsız kalmay, zor məhəbbət jirdə yatmay, məhəbbətsiz yaşab bulmay, turmuşdayın zor məhəbbət bulaygen bir baba. Süygən yarğızını yoxla, yaşa suyunu soqla. Инде сиңа бүләк миннән истәлеккә. Шәп, мин моны өемдә, үземнең бүлмәдә иң түргә элеп куячакмын. Күп кенә кызларның йөрәген яулаган, төн йокыларын качырган талантлы Кираметдинов ул. Афәрин, Руслан. Исеңдәме иркәм язайлары. Алиса, Илнур өйдә юкмы әллә? Өйдә ул концертка әзерләнә, премьеркада. Әйдә керәбез. Угашның дәртле сайраулары, үзәк көзгеш гармон моңнары. Исеңдәме кулга кул тоттышы. Охо, Илнур, привет. Сәлам, Лениза. Бигрәк матур булырга ашап тора бу. Нормально, шыймы? Ашый. Бу костюмны күрәсең килсә, 29 февраль көнне Сара Садыкова концертлар залына киләсең инде концертыма. Менә шунда, менә монда җиңгидә булачак. Илнур Гомәров белән без бергә 2нче музыка мәктәбендә укыдык. Мин аның баянда уйнавына, гитара кылларын чиртүенә гашык идем. Тырыш үз максатына ирешә торганнардан ул. Чаллы Илнур кебек егетләр белән горурлана.
Бигрәк Виталий Агапов җитәкләгән моңлы чалы җыр театрында җырлыйдың, хәзер инде айрым сольный концертлар куясың. Виталий Васильевич Агапов, ул бит инде минем сәхнә укытучым, мен аларга һәрвакытта рәхмәтлемен. Инде менә үземнең шулай мөстәкыйль рәвештә концерт куярга теләгемне белгәч, ул инде үзенең хәйр фатихасын бирде. Инде мин күңелемдә һәрвакытта да моңлы чалы җыр театры артисты булып калам. Син бит әле җырдан тыш алып баручы даими конференция шәһәребездә күп кенә күркәм бәйрәмнәрне нәкъ менә син алып барасың. Ничек уйлыйсың, дөрес микән ул? Менә җырчы бит инде ул җырларга гына тиешле, алып баручы алып барырга гына. Ә син менә бу ике тармакны бергә үреп алып барасың. Бу дөрес микән һәм авыр түгелме? Дөресен әйткәндә авыр түгел, инде менә әйтик җыр белән генә шөгыльләнсәң, бәлки тамагында туйдырып булмаган булыр. Шуңа күрә инде үземдә шундый алып баручы сәләте тапканмын икән, мин инде шул юнәлештә дә эшләргә тырышам. Җыр юнәлешендә онытмаска һәм инде менә шулай алып бару юнәлешендә дә барырга. Аннан соң менә Илнур карап торам, әйме бүлмәңдә бигрәк күп грамоталар, дипломнар, нинди генә бәйгеләрдә катнашмагансың син, Чыннан да инде бу иҗат дәверендә алган һәрбер ниндидер кагаз генә булса да, ул минем өчен бик кадерле. Шулардан, мәсәлән, Иртыш моңнары дигән халыкара Казахстанда Семипалатинскийда бәйге узды. Анда инде мин менә как раз ике юнәлештә алып баручы буларак катнаштым, җырчы буларак икесендә дә беренче урын алдым. Менә шул грамоталар инде. Аннары әлбәттә татар җырында менә без Хания апа Фәрхи белән дуэт җырлаган идек. Үземнең җырны башкарып, инде татар җыры сәхнәсендә алган диплом миңа бик кадерле. Лениза, Илнур күпселәргә ярата ул. Әйдәгез чәй эчәбез. Лидия, менә синең мәтрүшкәлечә яратканыңны беләм. Шуңа күрә хатынның быел менә былтыр беренче тапкыр туган авылына, туган якларына кайттык, Башкирәдә урманна үзем җыеп килгән мәтрүшкә белән чәй эчертәбез хәзер. Әйдә. Шундый тәмле бу мәтрүшкәле чәй, Илнур. Менә бит син хатыныңнан ничек уңгансың, әйме? Тәмле итеп ашарга пешерәсең. Ул бит әле биюче дә безнең хореограф. Син шунда ук эшлисеңме әле шәһәр балалары иҗат йортында? Әйе, шунда эшлим, Лениза. Лига бию төркеменең җитәкчесе, хореограф булып эшлим. Без күп кенә региональ, республика конкурсларында катнашабыз. Планнарыбыз бик зур. Ничек соң биюче кызга җырчы егет белән яшәү? Анда төнлә фанаткалары SMS-лар язамы? Көнләшәсеңме соң син ничегрәк? Юк, алай борчымыйлар, әз генә көнләшеп алам. Булай бер-беребезгә ышанабыз. Без достырабыз. Әйе, ир белән хатын арасында ышаныч булмаса, шоу-бизнеста танылып булмый. Илнур һәр чак яңалыкка омтыла торганнардан. Әле күптән түгел иҗатташ дусты Иркәнең бик әйбәт клибында төп рольне башкарды. Бик әйбәт, хәзер сине көтәсе юк, теләгәнчә яши алам. Бик әйбәт, калам әле ялгыз булып, син киткәнгә Мин кузгалыйм инде, яме, чөнки параларга миңа бүген соңга да каламга бик зур рәхмәт. Туктале, сиңа күченәч тә бар бит әле. Ой! Менә сиңа үземнең ир-яңа аудио альбомны бүләк итәм. Кунакка килгәч буш кулда китәргә ярамыйдылар, шуңа күрә син студент кеше язган генә бер-ике алма әфлисында алып кит әле. Ой, рәхмәт, Илнур. Сиңа булса. Рәхмәт. Әби бабасыннан килгән моң Лига узган ел үз яшьтәшләре арасында шәһәр принцессасы исемен алырга булыша. Аннан соң Мисс Татарстана, Мәскәүгә школьница Поволжье бәйгесенә җибәрелә. Кыю, үткер белемле кыз Лия Шамсинаның булдыклылыгын анда да тиз күреп алалар. Мәскәү сәхнәләрендә җиңү яулагач, октябрь аена Төркиядә уздырылучы дөнья күләм Мисс Мода бәйгесенә чакыру ала. Аның өчен махсус Төркиянең үзендә туган як җырына клип төшерәләр. Прекрасней в мире нет земли, это наш край родной. Здесь поют всем соловьи, это наш край родной.
наш край родной. В роще спит ягоды, это наш край родной. Лия әйтәле, Төркия сиңа нәрсәсе белән истә калды? Анда жылы без Марат белән дулкыннар күрдек һәм мин анда yüzdем. Мин Төркиядә яңа дуслар таптым. Болгариядән, Украинадан, Мәскәүдән. Әле хәзер дә аралашып торасыз инде, әйме? Әйе. Добрый вечер! Мы с вами собрались на лучшем в мире конкурсе World Fashion Mini Miss. Представлюсь, я не хвастаюсь и без обмана. Я Лия Шамсина из Татарстана. Успехи Татарстана, победы и награды. КамАЗ, футбол, Париж-Дакар, универсиада. Супер Гран-при Little Supermodel World Fashion 2011 получает Шамсина Лия. Шамсина Лия получает ленту, выложенную кристаллами Сваровски, подарочный сертификат в $1000 США на поездку в Голливудский чемпионат по исполнительским видам искусств. Браво! Шамсина Лия! Лия, вот скажи мне, $1000 для тебя много или мало? Много. Вот куда? Родителям отдашь или потратишь куда-нибудь? Отдам моему самому младшему братику Маратику. Вот это я понимаю, маленькая женщина, ясно? Вот она действительно достойна аплодисментов. Не себе на бижутерию, а маленькому братику. Вот такие женщины должны расти в нашей стране. Браво! Син мондый бәйгеләргә йөргәч, еракларга, Төркияләргә йөргәч, бик күп дәресләрен кала бит инде. Аларны ничек куып тотасың аннары? Өйдә өстәмә укыйсыңмы? Мин укырга яратам, әним мине булыша. Мин хәзер Голливудка әзерләнәм. Опять же, шире. Шире, Ача. Раз, два, три, четыре. Веселее. Головой работай, подбородком. Балалар безнең киләчәк дибез. Әнә шул киләчәкнең сәләтен төрле юнәлештә ачып, үстереп җибәрү безнең бурыч. Моңа ирешү өчен бердән шәхси үрнәк күрсәтергә, икенчедән балага игътибар биреп, вакыт сарф итәргә кирәк. Әти-әниләр балаларына кечкенәдән төрле түгәрәкләрдә катнашу мөмкинлеге булдырырга тиеш. Шул вакытта гына без аларның уңышларына куана алырбыз. Pa pa pa